200-ге якын шигырда профессионал композиторлар тарафыннан бирелгән. 1956 елда композитор Талгат Шарипов белән «Унытма» дигән иң беренче җыр язылды. Быел бу җырга 60 яшь, һәм ул һаман да радиода яңгырый. Иң беренче язылган җырларыннан да «Елмаю», «Зеля» дигән җырлар, алар да һаман да эфирда яңгырый. Әсмәра, Рим Хәсәнов, Данил Хәсәнчин, Абрам Абдрахманов, Айдар Кубанышев, Әкрәм Даудов, Әмир Әбділманов һәм башкалар белән популяр җырлар язылды. Бүген без аларны тыңлап үсте һәм яшәде. Алардагы Әмир Әбділманов, Хайдар Билгичев, Гали Хамзин, Заки Мәхмүтов, Зөһрә Шәрәфуллина, Ирфак Смаков, Идрис Газиев, Назифа Кадырова, Салават Фатхетдинов, Лилия Букеева һәм башка 60 тавышларыбыз канат үстерде. Әнә шул эстрада йолдызы Алсу җырларын бүтән дөньяга таратты. Хөрмәтле тамашачылар, әйдәгез, бергәләшеп, Рәсих Тангановның күңелләрендә байытқан һәм изге дәҗәлләрен искә төшереп үтик. Yeah.
Қазір сіздің